Түбән Нурлат урамында яшәүчеләргә хәзер шулай сыйлансалар да була. Әби бабалары су алыр өчен йөргән кыюлары нинди матур булды әнә. Төзәтү эшләренә нукта куяр өчен бу эшкә ярдәм итүчеләргә кыю суыннан чәй ишерергә булганнар. Бу кыю безнең бар иде. Без аннан су алып, шуннан су эчтек без. Менә аннар артезиан сулары үткәрделәр дә, ул кыюны без оныттык. Менә картайган сайын эш пыша башлый. Без аны урам белән киңәшеп, чистартырга булдык. Җирле үзидарә рәисе якташларын кыюларны чистартуга илһамландыру чарасын тапкан. Ташландык җимерелеп беткән су чыганакларын фотога төшереп, мессенджерларның берсендәге Түбән Нурлат чатына җибәргән. Нәтиҗәсе яшәүчеләр бергә кушылып урамнарындагы 5 кыюны төзгеләндерергә булганнар. Халык безне поддержать итте. Акча белән, материаллар белән без әкертиңнә аларны эшли башладык. Аннары чистартабыз без аны 1-2 метрга төшеп, шушы техникалар белән Алла теләсә и су ишә торган була инде. Самавырдагы су белән бергә өстәлгә куелган кыймаклар саны да азая барды. 1-2 чынаяк белән генә шикләнмәде Түбән Нурлатлылар. Кыю суы тәмле бит ул диештеләр. Яшь чакта шушы судан, шушы кыюдан суларны ташып, мунчаларга, үзебезгә шулай менә самавырлар белән чәйләр куеп, чәйләр чәйдек инде шушы кыюдан. Суы бик тәмле иде. Чәй артында кыю белән бәйле истәлекләр яңарды. Өлкәннәр көянтә чиләкле яшьлекләрен искә төшерде. Тагы да шул чишмәләргә барып сулар алып кайтырдык. Мукарилыбыз искә төште. Шул көянтәләр сагындыра. Хәзер дә мунча башында торалар. Менгән сайын искә төшә. Шулай да сорамыйча булдыра алмадык. Өйдә краннан су агып торганда кыюларга ихтыяҗ бармы соң? Дәүләт суы кергәчтән кыюларыбыз бөтенесе утпыскыда иде. Карамадык аларны, кирәксенмәдек. Булып торсын, монысы да булып торсын, тегесе дә булсын, бөтенесе булып торсын. Пәйгамбәребезнең хадисләрендә әйтелә, шушы кыюлар алар, кыюлар су чыганагы булып торалар. Бу яшәү чыганагы. Мамак урамында яшәүчеләр кыюларны торгызу башлангычын дәвам итәргә ниятләүчеләрнең чираттагысы. Бергәләп тотынсак, 1900 елларда ук булган Мортаза бабай кыюсында алга табада су тулып торыр дип өметләнә алар. Бу кыюның томаланганына 40 жыл киңәштек, төзәтергә булдык. Төзәтү өчен инде монда хәзер безгә яңадан тирәнәйтергә һәм яңа кальцалар куеп бик кирәк үтәргә. Түбән Нурлатлыларга бу эшләрендә район җитәкчелеге дә ярдәмгә килгән. Тырышып бергәләп тотынган башлангычларының башка микрорайоннарда яшәүчеләргә дә үрнәк булуын тели алар. Гөлназ Хәсәншина, Тимур Новиков, Нурлат хәбәрләре.